Агрофирма механизаторлары Үрезмәт Чишмә авылы янындагы басуда күп еллык үләннең икенче катын чабуга киришкәннәр. Үләннең биеклеге бик озын булмаса да, нәкъ хәзер чабу кирәк дип белгечләр. Шуңа күрә дә көннең һәр минуты исәптә механизаторлар өчен. На сегодняшний день на полях работает это две косилки. Одна бабочка, это классическая косилка, и Макдон. Один волокообразователь и 4 техники на перевозке. 2 техники на трамбовке работают. На сегодняшний день также погода нам позволяет сейчас. Очень ждали дождей. Ведем посевные работы по многолетним травам, получается. Август мөслим агрофирмасында бүгенге көндә 4362 баш эремегезле терлек исәпләнә. Шуларның 2397се савым сыерлар. Агрофирмада узган елдан калган терлек азыгы да бар. Бүгенге көнгә әзерләнгән ризыкка җыеп аласы үлән һәм кукуруз мәйданнарының уңышын да кушкач, терлек азыгы җитәрлек булыр ди августлылар. На сегодняшний день у нас заготовлено с первого укоса однолетних трав 3200 тонн, а многолетних трав 1600 тонн. С второго укоса планируем с многолетних трав заготовить 1600 тоже, в порядке 1600 тонн. С однолетних трав уже заготовили 1500. Елның катлаулы авыр килүенә карамый авыл хезмәтчәннәре булган һәр әйберне вакытында җыеп алырга тырышалар. Терлек азыгы да җитәрлек әзерләнер, терлекләребез тук булыр дип ышандыра алар. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.